Үзбәкстанда ак-алтын саналган мамык уңышын җыю бара. Хакимият елдагыча бу эшкә мәҗбүри меңнәрчә укучы студентны җәлеп итә. Соңгы берничә көн эчендә генә андагы мамык кырларында 3 кеше һәлак булган. Шуларның берсе мамык ташый торган машинада йоклаган 6 яшьлек бер малай, ул мамык астында калып буылып үлгән. Мәскәүдәге мәхкәмә сентябрьнең 8-ендә узган мэр сайлавын анда тупас тәртип бозулар булу сәбәпле канунсыз дип игълан итү дәгъвасын кире какты. Бу дәгъва оппозиция намзәте Алексей Навальный тарафыннан ясалган иде. Тавыш бирүдә ул рәсми кандидат Собяниннан соң икенче килде. Навальный мәхкәмәнең шушы соңгы карарында апелляциягә бирәчәген әйтте. Иркутск каласында галимнәр Русия хөкүмәтенең Фәннәр академиясен реформалаштыру планына ризасызлык белдереп урам җыены оештырды. Дәүләт думасында хупланган реформа Федерация шурасы һәм президент яклауын гына көтә. Русия галимнәре бу үзгәрешләрдән соң фәнни тикшеренү институтларында контрольне югалтудан һәм академия җитәкчелегендә коррупциянең тагында артачагыннан курка. Мәшһүр Deep Purple төркеме җырчысы Иан Гиллан Әрмәнстанның Гумри каласында төзекләндерелгән музыка мәктәбен ачу тантанасында катнашты. Мәктәпне төзекләндерү 1988 елгы җир тетрәүдән соң төбәккә ярдәм итеп оештырылган Әрмәнстанга рок ярдәме кампаниясе кысаларында башкарылды.